Исәнсіз Яңа ғасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Гүлсия Исмәгыйлова бүгінгі шығарылышта. Бисмилла белән тамыр җибәргән әрбетләр, дәрвишләр бистәсендәге ятимнәр Сибир агачларын утыртты. Müslümanlar 1 май бәйрәмнәрен үзенчә билгеләп үтте. Алар митинг, йөрүшләргә чыкмый Кабан арты мәчете мәхәлләсе әгъзалары хезмәт көнендә ятим балалар белән 100дән артык әрбет агачы утыртты. Дәрвишләр бистәсенең 11 номерлы коррекцион мәктәбе үткәргән изге гамәлдә Айзат Шаймарданов та катнаша. Бисмилля, все вместе. Бисмилля. Поливаю. Кабан арты мәчетеннән килүче һәр мөселман кешесе алдында төп бурыч ятим баланың үзенә агач утыртырга өйрәтү. Дөнья мәшәкатьләрен ташлап биргә килүче мәхәллә әгъзаларыннан бары тик җылы мөгаләмә генә таләп ителә. Иң мөһиме, балалар шуны сизәргә тиеш. Беренче тапкыр үзем дә килдем менә. Шундай эшне. Әмма бу эш бик саватлы дип эшлим һәм дә балаларга күрсәтергә кирәк һәм дә үзем өчен бик күңелле. Кайсы бер балалар кулларына көрәк тотмаган килештәген беренче тапкыр көрәк тоталар, беренче тапкыр казыйлар. Агач утыртырга алар бик кызыксынып, балаларның битенең үзләренең гомерләрендә кайсы берләрне беренче тапкыр агач утыртулары бик кызыксынып эшлиләр. Игътибарны әлбәттә сизәләр үзләренә карар килгән. Дәрвишләр бистәсенең 11 коррекцион мәктәбе территориясендә мөселманнар белән ятим балалар 100дән артык әрбет агачы утырта. Нигездә алар 400дән 800 елга кадәр үсә торган үсемлек. Бу дөньяда гына түгел, әлеге гамәлнең ахирәттә дә үз әҗере булады оештыручы имамнар. Изгелек, яхшылык ул дөньяда да үзенең файдасын бирә, җимешен бирә, ахирәттә инде әйтәсе дә юк. Әгәр дә берәү Аллаһ ризалыгы өчен бер изгелек эшли икән, ул Аллаһ Тәала кимендә 10 әҗр хәсәнәттән алып шиксез бирә. Һәм инде әлбәттә бу эшләр садака-и җария, ягъни үзеннән соңда, үзе вафат булганнан соңда аңа шул әҗр савабы барып тора. Кабан арты мәчетенә йөрүчеләр ятим балалар белән агач утыртып кына калмый, футбол уйный, махсус анимация оештыра. Хороший праздничный день. Вот мы просыпаемся. 2 сагать дәвам иткән хезмәттән соң мөселманнар һәм ятим балалар аерылырга ашыкмый. 1 май алар өчен менә шушындый Самарканд плавыннан авыз итү белән тәмамлана. Айзат Шаймарданов, Лилия Миндубаева, Яңа ғасыр каналы. А вот прихожане Закабанной мечети 1 мая отметили не митингом и шествиями, а посадкой деревьев. Саженцы кедров мусульмане привезли в Дербышкинскую школу-интернат для детей, оставшихся без попечения родителей, чтобы вместе с ребятами заняться высадкой многолетних растений. Эмилия Хаким подробнее. Через 30 лет этот кедр будет здоровый больше, чем ты. Представляешь? Перед Айратом Исрафиловым стоит нелегкая задача – научить малышей сажать деревья, при этом не упав в грязь лицом. Дело в том, что для молодого человека это первая в жизни высадка саженцев, и он, как и ребята, волнуется. Приятно очень работать с ребятишками, весело, и у них тоже настроение хорошее. Я думаю, для них очень забавно так выйти, поработать со взрослыми инструментами, то есть покопаться в земле. Хоть даже и погода пасмурная, но все равно в душе очень весело. Не только у взрослых, но и у детей, которые сегодня хотя бы на несколько часов получили опекуна, потому что все деревья высаживали в команде, чтобы каждый малыш ощутил свою причастность к делу. Действительно, дети, соприкасаясь с природой, вместе с взрослыми сажают что-то, создают, учатся создавать, а не только потреблять. Это очень важно, особенно для детей с ограниченными возможностями здоровья. И, конечно, дети с большим желанием сажают эти деревья и большим желанием будут это поливать, и будем мы за этим ухаживать. Тем более, что территория у школы-интерната большая, почти 2 гектара земли. Не так давно часть площадей была очищена от американских кленов. Они попросту развалились от старости. Поэтому подарок в виде саженцев кедра оказался кстати. Кедр – великое дерево. Оно растет от 400 до 800 лет. То есть на века, чтобы посадить, это было на века. Этого здания не будет уже, деревья будут стоять. Для прихожан Закабанной мечети визит в школу-интернат далеко не первый. Они радуют малышей своим вниманием уже на протяжении нескольких лет. Проводят для ребят праздники, дарят подарки и даже забирают сирот в свои семьи. Вот с прихода в Закабанной мечети 2 человека усыновили детей, причем детей даунов. Это тоже люди приехали помогать. И это стало причиной того, что 2 детей обрели своих родителей. Праздник труда закончился традиционными гуляниями. Дети смогли сыграть в футбол и приняли участие в конкурсах. А вот завершением дня стал совместный обед. Ребят угостили вкусным пловом. Эмилия Хаким, Лилия Миндубаева, ТНВ, Казань.